Шуннан да Ульяновск татарларының бөтен Россия күләмендә һәр төрле зур милли чаралар уздыру буенча бай тәҗрибәсе бар. Иң беренче федераль Сабантуй 2005 елда Димитровград шәһәрендә, 2009 елда Ульяновскта узган булса, 2016 елда исә өлкәнең татарлар күпләп яши торган Иске Кулатка районы бөтен Россия авыл Сабантуен кабул иткән иде. Ә моннан 4 ел элек өлкәнең ул чактагы губернатор Сергей Морозов бөтен дөнья татар конгрессына Сембер төбәгендә 2022 елда федераль Сабантуйны уздыруны сорап мөрәҗәгать иткән иде. Менә бүгін аңа әзерлек эшләре азагына якынлаша. Тамашаның баш режиссеры, Татарстанның халык артисты Айрат Хамитов белдергәнчә, 2 көн дәвам итәчәк бәйрәм программасы бик мавыктыргыч итеп, һәр яшьтәге кешегә шарлы итеп әзерләнгән. 600-га якын кеше киләчәк. Һәм инде артистлар, данлыклы артистлар, һәм инде Нижекамскидан, Ульяновск өлкәсендәге артистлар белән бергә данлыклы Волга ансамбле һәм Экситон ансамбльләре белән бергә шул Сабантуйларны бергә үткәрбез дип шатлык кылам. Узган ел губернатор карары белән бөтен ил күләмендә узучы бәйрәмне оештыру һәм уздыру буенча комитет төзелде. Аның утырышы һәр ай сайын өлкә хөкүмәте йортында губернатор катнашында узды. В условиях сжатых сроков мы должны максимально использовать каждый день, каждый час для того, чтобы окончательно закрыть все стоящие перед нами задачи и успешно завершить работу, начатую еще в прошлом году. Зоны ответственности определены и строго закреплены за конкретными министерствами и ведомствами. Хәер, төбәк җитәкчесе мондый утырышларны хөкүмәт йортындагы җылы һәм уңайлы залларда гына түгел, Сабантуй булачак мәйданнарда да уздырды. Ай сайын шәһәр ипподромында һәм Җиңү паркында эш төркемнәренең күчмә утырышларында проблемалары, сораулар, хәл ителмәгән мәсьәләләрне урында карап тикшерү дә гадәткә керде. Какая будет здесь у нас кровля? Металлочерепица или мягкая? Будет мягким направлением. Мягкая. Ну, направление кровли, два слоя будет. Монолитная получится. Сабантуй узачак урында Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге эш төркемендә бәйрәмнең мәдәни программасы, аның күпләгән мәйданчыкларында күңел ачу чараларны оештыру, анда күргәзмәләрне, сәүдә нокталарын һәм утарларны урнаштыру мәсьәләләре тикшерелде. Менә бу авылларда безгә кирәк тагын анда ниләр бар? Менә бер урыс утарына кирәк булыр. Әгәр дә бүтән милләттәге чувашнилар булар икән, ансына да кирәк, чтобы уже никто не говорил, что вот татары только прошли, а другим не стали заходить. Федераль Сабантуйга әзерлек барышында Ульяновск шәһәрендә иртә яздан ук байтак кына төзелеш һәм реконструкция эшләре башкарылды. Большая работа по благоустройству самого Парка Победы. Заключен контракт на 17 миллионов рублей. Асфальтируем дорожки, ремонтируем борткамень, ремонтируем освещение для того, чтобы парк привести в достойное состояние. Федераль Сабантуй бит ул 2 көнлек чара гына түгел. Ел дәвамында шушы әзерлек эшләре һәм әзерлек эшләрендә булган шушы пунктлар даими рәвештә, үзлексез рәвештә шушы ел дәвамында барлык үзенең уңай ягын күрсәтте һәм ул бит инфраструктура төзү белән дә бәйле. Ул әлеге Федераль Сабантуйның шаукымы, яңгырашы киң колачлы булыр өчен әзерлек эшләре белән дә бәйле. Инде берничә мәртәбә губернатор дәрәҗәсендә, Алексей Юрьевич дәрәҗәсендә Татарстан делегациясе белән берлектә шушы оештыру комитетының уздырылуы һәм барлык сорауларга уңай җавап табу, ул әлбәттә еллар дәвамында Татарстан һәм Ульяновск өлкәсендәге һәм бөтен дөнья татар конгрессының Ульяновск өлкәсе белән алып барылган үзлексез даими рәвештә эшнең нәтиҗәсе. Быел Ульяновскта узачак Сабантуй ил күләмендә билгеләп үтәчәк эш юбилейга багышлап әзерләнә. Бәйрәм программасында Болгарда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгыда, беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел тулуда һәм Сембердә туып үскән Владимир Ленин төзегән СССР дәүләтенең 100 еллыгыда чагылыш табачак. Әлбәттә инде мәйданга килүчеләргә һәм кунакларга оештыручылар халкыбызның тарихын, гореф-гадәтләрен һәм бай мәдәни мирасын да күрсәтәчәк. Сабантуй ул бит күп яклы. Анда бию җыр белән генә түгел, анда бит инде көрәш тә. Анда безнең милләтебезнең гореф-гадәтләр менә татар авылы ничек яшәгәнне күрсәтәбез. Борынгыдан килгән менә йолаларны күрсәтәбез. Ат чыгышы булачак бит инде, аннан соң милли уеннар. Ульяновскта узачак Сабантуйны оештыруга җирле татарлар бергәләшеп алынды. Анда төбәк татар милли автономиясе дә, Сембер эшмәкәрләр клубы да һәм өлкә мөфтияте дә бер көчле йодрык сыман бергәләп дустана мөнәсәбәттә эш алып баралар. Шуңа күрә бәйрәмнең матур һәм күңелле килеп чыгачагына шик калмый. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.